إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Барча галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең чиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче бердән-бер Раббыбыз, бердән-бер гыйбадәткә лаек булган хак иләһебез Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз, хәмд вә сәнәләребез булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, безнең өчен газиз әти-әниләребездән, бала-оныкларыбыздан һәм үз-үзебездән дә сөеклерәк, кадерлерәк булган Аллаһының илчесе, пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булыгыз. Аллаһының әмерләрен үтәгез, тыйганнарыннан тыелыгыз һәм белегез, адәм баласы җир өстендә нәрсә генә җыйым дип үзенең гомерен, вакытын, саулыгын, көч-куәтен, яшьлеген сарыф итмәсен. Адәм баласы җыя торган иң хәерле нәрсә ул изге гамәлләр, ул аның тәкъвалыгы, Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсынуы һәм аның тыйганнарыннан тыелуыдыр. Һәм кыямәт көнендә адәм баласына иң зур шатлык китерә торган аның дөньялыкта җыйган малы ул аның тәкъвалыгы һәм кылган изге гамәлләредер. Азиз кардәшләрем, Шәгъбан ае бара һәм 3 атна, 3 җомга калып килә безнең менә шушы изге Рамазан аеның башлануына. Аллаһы субханаху ва хак тәгалә насыйп итсә, безгә дә шушы киләсе Рамазанны күрергә, ул Рамазанда гыйбадәтләрен кылып, Аллаһының ризалыгын эзләргә, гөнаһ хаталарыбыздан арынырга, күңелләребезне пакларга, иншалла, өметләнәбез насыйп булыр кебек. Әгәр дә мөселманның гамәл дәфтәрендә бер Рамазанга күбрәк булса, ягъни үз гомерендә бер Рамазанга озаграк яшәп, бер Рамазанның рузаларын тотып, кыямнарын торып, гыйбадәтләрен кылып, Аллаһ хозурына кайтырга насыйп итсә, бу беләсезме, нинди шатлык, нинди куаныч булачак кыямәт көнендә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында ике кеше яши. Ике дус була, әмма берсе икенчесеннән тырышрак була. Ул күбрәк гыйбадәт кыла, ул күбрәк изгелекләргә ашкына. Әлбәттә, икенчесе дә хәерле була. Аның ансын инде ялкау яки эшсез дип ярамый күз алларга, чөнки ул иң хәерле буын, сахабәләр буыны, алар бездән хәерлерәк күпкә. Ләкин берсе икенчесеннән җитезрәк була, тырышрак була, хирысрак була изгелекләр кылырга. Һәм җиһад вакытында берсе шаһит булып китә. Икенчесе кайтып бер ел яши һәм үзенең ятагында, үзенең урынында ятып үлә, ягъни шаһит китми, гади үлем белән үлә. Күпмедер вакыттан соң бер сахаба радиаллаһу анху, шуларның икесен дә белгән бер сахаба төш күрә һәм төшендә икесе дә җәннәт ишек төбендә басып торалар. Көтеп, менә-менә фәрештә чыга да алып кереп китә дип. Шуннан соң фәрештә чыга һәм бу уйлый инде иң беренче тырышрак булганын, күбрәк тырышканын һәм Аллаһ юлында шаһит киткәнен алып китер дип. Әмма ләкин фәрештә беренче ансын түгел, икенче үлгәнен алып кереп китә. Аннары соң чыгып, монсындагын чакырып, икесе дә җәннәткә кереп китәләр. Әлбәттә, ул уянгач, моны башка сахабәләргә сөйли. Һәм бөтенесе гаҗәпләнә, ничек инде, ничек инде? Берсе бит күбрәк тырыша иде. Берсе бит гамәлне күбрәк кыла иде. Һәм ул бит әле яу юлында. Сугыш кырында ятып калды, шаһит китте, шаһит үлеме белән дип. Ә икенчесе аннан тырыш булмады, аннан калыша иде, әмма ләкин әле тагын өстәвенә урынында, ятагында ятып, имин рәвештә үлде дип сәерсенәләр. Ләкин Аллаһның илчесе исән сау. Сорау туса, сәхабәләр җыелышып пәйгамбәребезгә килә иделәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына килеп әйттеләр: "Я Расулаллаһ, ди, менә кардәшебез төшендә күргән шушы хәлне, ди. Һәм беренче, ди, аның теге тырышрагын һәм Аллаһ юлында шаһит киткәнен түгел, икенчесен җәннәткә чакырганнар, аннары соң гына монсын дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ә моның нәрсәсе сәер соң?" ди. Нәрсәсе моның гаҗәп, ди. Нигә гаҗәпләнәсез, ди. Әллә икенчесе, ди, беренчесенә карый бер елга күбрәк яшәмәгәнме, ди. Чыннан да ул бит бер елга күбрәк яшәгән. Әллә ул шушы бер ел эчендә күпме намазны күбрәк укымаганмы, ди. Бер елда 365 көндә, безнең календарь белән алганда, 360 көндә мөселман кешесе көн саен 5 намаз өстәлеп бара. Карагыз, ул бит бер елга күпме җыела. Әллә ул шушы бер ел эчендә фәлән кадәр зикр, тәсбих әйтмәгәнме? Әйткән. Әллә ул шушы бер ел эчендә бер Рамазанга күбрәк яшәп, аның рузаларын тотып, кыямнарын тормаган? Торган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, аларның арасы, ди, Аллаһ каршында җир белән күк арасыннан да ерак, ди. Җир белән күк арасыннан да ерак, ди. Ни өчен? Чөнки икенчесе бер елга күбрәк яшәгән. Менә, җәмәгать, узган Рамазан айларын исебезгә төшерик. Безнең белән бергә намаз укып, бергәләп сәхәрләр ашап, бергәләп бәлки җәмәгать намазларында булып, бергәләп ифтарларда җыелып, бергәләп таравихлар укыган кайбер бабайларыбыз бәлки быел безнең белән булмаслар. Кайбер кардәшләребез яшь булсалар да, әҗәлләре җитеп, алар шушы бер ел эчендә бәлки Аллаһ хозурына киткәннәрдер һәм бу Рамазанны алар белән бергә безгә инде ураза тотып булмас. Алар юк, әмма без бар. Безнең, әлхәмдүлилләһ, гомеребез калган икән, мөселман моңа нишләргә тиеш? Мөселман моңа сөенергә тиеш. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм: "Ла ятаманнау ахадукум ахадукум маут" диде. Берегез дә үзенә үлем теләмәсен диде. Үлем сорамасын диде. Мөселман кешесе кайвакыт тормышта төрле сынаулар булса да, ул тырмашырга, ул көрәшергә тиеш һәм Аллаһы Тәгаләдән тормыш сорарга тиеш. Чөнки аның яшәгән һәрбер, аткан һәрбер таңы аңа тагын ничә намаз укырга, күпме зикер, тәсбих, күпме гыйбадәт кылырга сәбәп булып тора. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгаләнең быелгы Рамазаннарын да безгә күрергә насыйп булса, без бәхетле кешеләр. Һәм без бу форсатны кулдан ычкындырырга тиеш түгелбез. Аллаһы Тәгалә үзенең хикмәте илә кайбер ай вә көннәрне башкалардан өстен кылды. Елның, булсынмы ул Зөлхиҗҗәдә корбан көннәре, Гарәфә көннәре, Гашура көннәре, Кадр киче, атнаның җомга көне һәм 12 ай арасыннан аның 12 айның солтаны, патшасы булган Рамазан ае. Аллаһы Тәгалә шушы вакытларны безләргә, без бәндәләре гөнаһларыннан арынсыннар өчен, паклансыннар өчен, күбрәк-күбрәк әҗер-савап җыеп калсыннар өчен безгә форсат итеп бирә. Корбан көнендә кеше балын бугазлый һәм аның гөнаһлары кичерелә. Әлхәмдүлилләһ, Кадр төннәрен зикер, тәсбих, гыйбадәттә үткәргән кеше 1000 ел, 1000 ай, 1000 ай, 80 елдан артык вакыт гыйбадәттә үткәрү әҗерен ала. Һәм җәмәгать, менә шушы бер ай буена киләсе кунак, изге Рамазан ае да ислам өммәте өчен олуг нигъмәт булып тора. Аллаһы Тәгаләнең бәндәләре инде бер ел эчендә юылмаган, атна буе юылмаган кием кебек керләнеп, исләнеп бетә кием, әгәр юмасаң. Шуның кебек ел буе дөнья куып, дөнья мәшәкатьләренә чумып, теге яки бу мәсьәләгә кереп, күп вакытта гафиллеккә чумган, күп вакытта ваемсызлыкка чумып, тәкъвалыкларыбыз какшаган вакытта Аллаһ Тәгалә безгә, әлхәмдүлилләһ, чистарыну өчен, юыну өчен, паклану өчен, шушы калебләребез дөньяга чумып, инде һава да ала алмый, бәгырьләребез каткан вакытта, ниһаять, җебетеп, әзрәк һава алсын өчен, җаныбыз Һава алсын өчен нәфесне кысабыз, ә җанга һава бирәбез. Аллаһ Тәгалә безгә шушы Рамазанны бирә. Әлхәмдүлилләһ, шушы Рамазан аенда Аллаһ Тәгалә безгә Коръәни Кәримне бүләк итте. Безгә исламның бер баганасы булган ураза гыйбадәтен фарыз кылды. Һәм җәмәгать шушы айда безне гөнаһ хаталарыбызны кичерә. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям менә-менә Шәгъбан ае китеп, Рамазан ае, күк йөзендә Рамазан ае чыгыр алдыннан үзенең сахабәләренә җыеп шулай әйтә торган булган. Имам Табарани риваять кыла, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Менә килде сезгә изге Рамазан ае. Шаһрун мубаракун фи, ул бит бәрәкәт ае. Бу айда Аллаһ сезләрне үз рәхмәте белән колачлый, кимчелек хаталарны кичерә, кылган догаларыгызны кабул итә. Ул айда Аллаһ сезнең изгелек кылуда үзара ярышуларыгызга карый һәм сезнең исемнәрегезне фәрештәләре каршында горурлык белән искә ала. Һәм хәдиснең ахырында пәйгамбәребез әйтте, бәхетсез, бәхетсез шул, кем бу айда Аллаһының рәхмәтеннән мәхрүм кала ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә бер мөселманга Рамазанны бүләк итеп тә, шушы рәхмәт аен биреп тә, әгәр дә ул шушы айда тырышмаса, Үзенең бөтен көчен, вакытын Аллаһның рәхмәтен алырга сәбәбен эзләп, табып, Аллаһның рәхмәтенә ирешмәсә, бу кеше бәхетсез кеше. Әгәр Рамазанда да Аллаһның рәхмәтен тапмаса, бу бәхетсез һәм мәхрүм кеше, диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бу Табарани риваятендә килә. Азиз кардәшләрем, изге Рамазан ае күңеле иман белән сугарылган һәрбер мөселман ире һәм мөселман хатыны өчен иң элек куаныч булып тора. Изге изгелек кылучыга зур шатлык булып тора. Ләкин җәмәгать бүген кайбер мөселманнарның күңелләрендә Рамазан дигәч, шатлык хисләре урынына ниндидер ризасызлык барлыкка килә. Чыннан да кайбер үзебезнең мөселман татар кешеләренә Рамазан дип әйтсәң, ә Рамазан бу айда ни ашап булмый, ни ишеп булмый, ни кунакка йөреп булмый. Менә әйбәт кенә юбилейны үткәрермен дип уйлаган идем әле, Рамазанга туры килде инде, дип кеше куаныч эзлисе урында, яки кайбер кеше әйтә, менә Алла бирсә Рамазан үтә дә, вот там заживем, ди. Тагын яшь кунакка йөри башлыйбыз бергәләп. Әй, менә үтсен инде Рамазан, үтсен инде диләр. Әй, мөселман кешесе алай булырга тиеш түгел. Мисал, Рамазан үтер ул, җәмәгать, синнән башка да үтә ул, синнән башка да килә. Ләкин Рамазан үтсен дип карарга кирәкми, Рамазан килсен. Һәм шушы Рамазанда бөтен көчне куярга, чөнки бу бит безгә Аллаһның рәхмәте килә. Әйе, Аллаһы Тәгалә тарафыннан җибәрелә торган олуг кунакны көтмәгәндә башыңа килеп төшкән оешмага теге налоговый инспектор кебек кабул итәргә ярамый. Ревизор кебек кабул итәргә ярамый аны. Аллаһның рәхмәтен Аллаһның рәхмәте итеп кабул итәргә кирәк. Рамазан ае әйтерсең лә, ул килә безне былай да тормыш авыр. Менә килә безне интектерер өчен. Аллаһ Тәгалә әйтерсең лә, кайбер кеше шулай уйлап куярга мөмкин. Тормыш былай да авыр, мәшәкатьле. Менә Аллаһ Тәгалә әйбәт кенә яшәп яталар, кай әле Рамазанны җибәреп, боларны интектерим әле. Ач йөрсеннәр, авызлары кипсен әле, хәлсезләнсеннәр әле. Алай түгел, җәмәгать. Бу хата. Бу зур хата безнең. Һәм шуңа күрә күп кешенең Рамазанының бәрәкәте юк. Юк, чөнки ул аны Аллаһның бүләк итеп кабул итми. Әйе, ул сынау. Әмма ләкин ул бүләк. Һәрбер бүләк ул сынау. Ничек аңа шөкер итәсең, ничек ул бүләк белән кулланасың? Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, мөхтәрәм җәмәгать, иң беренче Рамазан, ул безне нәрсәдәндер мәхрүм итеп, кая әле, ризыгыңны да алыйм әле, суыңны да алыйм әле, бөтен әйбереңне җыеп алып, мәхрүм итим әле дип килми. Рамазан капчык-капчык Аллаһның бүләкләрен төяп килә. Әйе, җәмәгать, капчык-капчык. Синең башка айларда кабул булмаган догаларың Рамазанда кабул була. Синең үзеңә максат итеп куеп та ул максатка ирешә алмаган максатларыңның капкалары Рамазанда ачыла. Синең күпме керләрең, гөнаһ хаталарың шушы Рамазанда ярлыкана. Бәлки син шушы гамәлләрең белән менә-менә җәһәннәмгә барганда Пәйгамбәребез нәрсә диде? Валиллаһи гутакаум минәннар диде. Шушы Рамазанның һәр төнендә Аллаһы Тәгалә бәндәләрен җәһәннәмнән азат итә, ди. Ягъни күпме кеше җәһәннәм юлына бара иде. Шушы айда тырышып, Аллаһ аны җәһәннәм юлыннан җәннәт юлына күчерде. Аңа тәүфик бирде. Аллаһ Тәгалә шушы айда күпме бәрәкәт безгә иңдерә. Күпме үзенең рәхмәте килә. Аллаһ юмарт, әмма Рамазанда ул тагын да юмарт. Ул Рамазанда тагын Аллаһ гафу итүче, әмма ләкин Рамазанда ул тагын да күбрәк гафу итә. Менә шушы авызың кипкән өчен ул сине гафу. Менә син утырасың, 15 минуттан Алла бирсә кояш бай инде исән булсаң. Әй, хәлең бетте. Әй, авызларың кипте. Кайвакыт сүз дә әйтерлек юк. Бигрәк тә авыр эштә эшләүче кардәшләр, заводларда эшләүчеләр бар, басу кырларда эшләүчеләр бар. Каядыр сакта, нидә торучы хәрбиләр, военныйлар бар. Әйе, басып торалар кояш астында. Ләкин без аларга ураза тотмагыз дип әйтә алмыйм. Алар мөселманнар, алар тоталар. Әйе, авызы кипкән, хәле беткән. Кайберсенең инде күз күзләренә күренми башлый. Менә шунда, менә шунда синең кулыңны күтәреп дога кылсаң, синең догаң кабул була. Менә шунда синең гөнаһларың кичерелә. Шуңа күрә, әй, кайбер кеше ифтарга җыела да, быты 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 быты, быты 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 киләләр. Кемдер телефон, кемдер WhatsApp. Әйе, безнең WhatsApp хөтбәдә дә туктамый хәзер. Әйе. Намазда дагын бер-ике сообщение җибәрер иде. WhatsApp вәсвәскә әйләнде хәзер. Әй, Алла сакласын, җәмәгать. Шуңа күрә без аларга әйтәбез, бытылдап утырганчы күтәр кулыңны. Авызың кипкән бит. Сора. Әй, Раббым, авызым кипте диген. Телләрем кипте диген, чөнки мин ураза тотам ди. Аллаһка бит ярый сөйләргә моны. Раббым, хәлем китте, чөнки мин сиңа гыйбадәт кылам. Кичер мине. Гафу ит мине дип, сора Аллаһтан җылый-җылый. Аллаһ гафу итә. Аллаһ кабул итә. Нәрсә әллә сорар әйберебез беттеме? Аллаһыдан. Бөтен әйберебез яхшымы? Сора. Әти-әниләреңә, бабайларыңа дога кыл рухларына. Әлхәмдүлилләһ. Синең шушы уразадагы догаларың кабул булыр. Балаларыңа тауфик сора, хидаят сора. Әллә бөтенебездә гарантия бармы? Балаң үлгәнче намаз әһеле булыр. Нинди дөнья бүген? Күпме кеше бозыклыкка чума, күпме мөселманның балалары адаша. Менә шуңа күрә җәмәгать бу шундый ай, бу Аллаһ белән сөйләшә торган ай. Ал бөтен дә безнең догалар кабул була. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, кунакның капчыгы зур. Шуңа күрә ул капчыктагы бүләкләрне алырга кирәк. Ләкин ул бөтен кешегә бирми аны, аның өчен тырышырга кирәк. Ә икенче капчыгы, ул капчыкка безнең изгелекләрне төяп китә иншалла. Алланың рәхмәте белән безнең тоткан уразалар, торасы кыямнар, бирәсе садакалар һәм башка һәм башка изгелекләр, алар Аллаһ хозурына китә һәм кыямәт көнендә безгә нинди шатлык, куаныч булып кайта иншалла. Әлбәттә, җәмәгать, изге Рамазан ае, ураза ае, ләкин ураза ул ризык һәм эчемлектән тыелып, гомумән Рамазан ул ураза ае гына түгел. Һәм гыйбадәт, фарыз гыйбадәте ураза булса да, Рамазан ул изгелекләр ае. Ә изгелекләр ураза белән генә чикләнми. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Рамазан аеның беренче киче җитсә, мин моны алдан сөйлим, без алдан әзерләнсен өчен. Шайтаннарга богаулар салыныр дип. Җәһәннәм ишекләре ябылыр, берсе дә ачылмас ди. Җәннәт ишекләре ачылыр, берсе дә ябылмас ди. Күкләрдән Аллаһының бер фәрештәсе шушы җирдә яшәгән кешеләргә мөрәҗәгать итеп әйтер ди: "Я багиял хайри, акбил" дип әйтер ди. Моның мәгънәсе: "Әй изгелек эзләүчеләр, кая барма? Изгелек эзләүчеләр, кая берәр изгелек кылыйм әле дип йөрүчеләр, кабул ит ди. Менә синең вакытың килде дип әйтә ди. Менә синең сезон җитте. Менә хәзер син изгелек кылырга тиеш ди. Ва я багия шар. Һәм әйтә, әй явызлык эзләүчеләр ди. Кемдер тормышта явызлык эзләп йөри. Аксыр, тукта ди, җитте ди. Бу синең вакытың түгел ди. Бу Рамазан ае, изгелек ае ди. Һәм бу айда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ Тәгалә бәндәләрен җәһәннәм утыннан коткарыр ди. Уттан котылу Рамазанның һәр кичендә булыр ди. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, һәр эшнең үз вакыты, һәр шөгыльнең үз фасылы бар. Әгәрче әгәр дә игенче, механизатор Кыштан сабанын әзерләмәсә, хәстәрләмәсә, әлбәттә, яз җиткәч кенә ул сабанын әзерләп килеп куя алмый. Шуңа күрә ул кыштан әзерли сабанын, техникасын, яздан чәчә, Июль аенда чыгып чәчми бит җәмәгать. Июльгә хәтлек йоклап ятмый. Яздан чәчә, көздән җыя. Кайбер үсемлекләрне көздән чәчү хәерлерәк була. Менә шуның кебек изгелекләр кылып, күбрәк савап җыю, гөнаһларыңнан арыну өчен иң хәерле вакыт килә. Рамазан ае. Шуңа күрә без аны әзерләнеп көтәргә тиеш. Аллаһка шөкер, халкыбыз изге Рамазан аеның нурын 1000 елдан артык сүндерми саклап килгәннәр. Әлхәмдүлилләһ, әби-бабайларыбызның менә шушы күңелләрендә изге айның рухы сакланган. Газиз әбиләребез һәм бабайларыбыз барлы-юклы сәхәрләре белән, чөнки сәхәр ашарга ризыклары булмаган. Булган шундый авыллар, кайбер шымчылар карап йөргәннәр, миштән төтен чыкмыймы дип, сәхәр вакытында. Менә нинди ихласлык шайтан юлында. Карагыз, иртән торып йокысын бүлеп, сәхәр бит инде ул бик иртә. Бөтен кешенең мишен карап йөри, миштән төтен чыкса, димәк ул ураза тота. Кереп сүндерә торган булганнар яки донос яза торган булганнар. Кешегә булган ризыгын пешерергә мөмкин. Шуңа күрә әйтәләр бит әбиләр, талкан болгатып, шуны эчә торган булганнар. Ягъни башка әйберне яки булмаган, яки бирмәгәннәр. Ләкин бит җәмәгать тотканнар, уразага кергәннәр. Кайберсенең җәмәгать ифтарына ризыгы булмаган. Әйе. Әле җәмәгать шуның өстәвенә җәйге челләләрдә урак өстендә ураза тотканнар. Әйтәләр бит, сусаудан әбиләрнең авызлары, иреннәре ярыла иде ди. Әйе, ә урактан кайтуга бит беркем дә ашарга әзерләп тормаган. Мәчетләрдә ифтарлар әзерләп торучы булмаган. Менә җәмәгать хәзерге кебек, әйе, мәчеткә барып кына ашап кайту булмаган. Кайвакыт әйтәләр, эссегә түзә алмый урак өстендә. Апалар егылалар иде. Ат арбасына салып, әле бабайлар исән, шул апаларны ташып йөргән. Бәләкәй малайлар алып кайтып кар базларына салайык ди. Келәтләргә яткырып хәл кергәнче ятып торалар иде, тагын чабалар иде, чөнки трудодень бит бар, 40 сутыймы, ничә сутыймы бетерергә тиеш. Менә шуңа күрә җәмәгать аларның әгәр дә иманнары булмаса, әгәр дә аларның ныклы диннәре булмаса, алар шулай эшләрләр идеме? Әлбәттә, юк. Менә бу аларның ни дәрәҗәдә диннәренә тугры булуларын, сабыр булуларын күрсәтә. Чөнки бүген беребезнең дә кулыбызга урак тоттырмыйлар. Беребезгә дә бар чык 30-40 сутый кулың белән уңыш җый дип әйтмиләр. Шулай бит, мәктәпләрдә калак белән су каптырып йөриләр иде, уразалын тикшереп балаларны. Беркем дә алай йөрми бүген. Әлхәмдүлилләһ. Күбебез кондиционерлы өйләрдә яшибез. Кондиционерлы суыткычлы атларда йөрибез. Кызып китсәң, бөтен җирдә тәһарәтханә, җылы су, салкын су, бөтенесе килә. Әлхәмдүлилләһ, сәхәренә ризык мулдан, ифтарына ризык мулдан. Әгәр дә шундый кайчандыр авыр заманнарда әби-бабайларыбыз шушы әманәтне саклап безгә тапшырган икән, бүген шундый рәхәт заманда, җәмәгать. Әгәр дә без бу әманәтне кабул итеп, киләсе буыннарга бирмәсәк, бу хыянәт булачак. Бу хыянәт булачак һәм әлбәттә моннан Аллаһ разый булмаячак. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, без изге Рамазанны күңел хисләрен туплап, шатланып кабул итәбез. Аллаһка шөкер итеп кабул итәбез. Ләкин җәмәгать, әйе, күңелдә борчу да бар. Ул кунакны кабул итә алырбыз микән? Аңа тиешле дәрәҗәдә кадер-хөрмәт күрсәтә алырбыз микән дип, халыкта нәрсә диләр? Курыккан эш хәерле була диләр. Шуңа күрә җәмәгать кунак килер алдыннан да әниләребез өйләрне тизрәк җыештыралар иде, ашарга пешерә, камырын куя. Әлбәттә, кунакны чөнки дөрес итеп кабул итәргә кирәк. Менә шуңа күрә җәмәгать изге кунак та без аны кабул итәбез әзерлек белән. Әгәр дә кунагың килеп звонокка басса, ә синең өй җыештырылмаган, ашарга пешмәгән, күлмәкләрең киелмәгән, бер нәрсәң әзер түгел, син бит кунак кайта алмыйсың, көтеп тор инде шунда. Әйе, хәзер мин әзрәк кенә тәртипкә китерәм дә керерсең дип. Менә шуның кебек җәмәгать әле 3 атнабыз бар, әлхәмдүлилләһ. 3 атнадан әзрәк инде бар вакыт. Ләкин җәмәгать кунакны звонокка килеп басканын көтми. Кайвакыт без кунакның килгәнен беләсезме кайчан аңлыйбыз? Соңгы 10 көнгә җиткәч. Карале, Рамазан бит бу дип куябыз кайвакыт. Соңгы 10 көн җиткәч, алай булырга тиеш түгел. Без алдан әзерләргә тиеш. Һәм кем бу айда нинди изгелек кыла? Менә үзегезгә кәгазегезгә языгыз. Гаиләсе белән, мәчете белән, мәхәлләсендә, эшендә, шушы изге Рамазан аенда нинди изгелекләр кыла алалар? Әлбәттә, фарызларны язып куйгыз беренче. Аны Аллаһ язган инде безгә кадәр. Әйе, таравихлар язылган сөннәт гамәлләр, ләкин җәмәгать нинди туганнарыңа карата, кардәшләреңә карата, шушы мәхәлләңә карата нинди изгелекләр кыла аласың? Менә боларны без алдан әзерләнергә тиеш. Әзерләнмичә кунакны кабул итеп булмый, аның күчтәнәчләренә ирешеп булмый. Шуңа күрә Раббым безне, Аллаһумма баллигна Рамадан, Я Аллаһ, безне Рамазанга ирештерсәң иде. Ва баллигыр Рамазана лана. Һәм Рамазанны безгә насыйп итсәң иде. Көндезләрен рузалар тотып, кичләрен кыямнар торып, Аллаһ Тәгаләгә догаларда, зикр ва тасбихларда Раббым шушы изге айларны үткәрергә насыйплардан кылса иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим. Астагфируллах. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Безнең кичә Диния нәзарәтендә бөтен мөхтәсибләр, бөтен район имамнарының утырышы булды һәм иншалла безнең инде карар кылынды. 15 көнне, 15 май көнне беренче таравихларга җыелачакбыз, Аллаһ насыйп итсә, һәм инде 16 май көнне без инде тәүге мәртәбә беренче сәхәргә торып уразага керәчәкбез иншалла, Аллаһ насыйп итсә. Шуңа күрә җәмәгать бу мәчетебездә дә ифтарга әзерлек бара. Без инде менә зур безнең кардәшләребез алып биргән булган шатер, шушы чатырда без инде ниятлибез, иншалла, көн саен 400-ме, 500-ме кешегә өстәл әзерләргә. Иншалла, мин инде моны игълан иткән идем. Әлхәмдүлилләһ, игълан бушка үтмәде. Ике кардәш килеп, ике көнне алдылар инде. Ләкин сез борчылмагыз, тагын 28 көн бар әле, иншалла. Әйе, шуңа күрә безнең бер кешегә 150 сумга санадык без, первый, второй, пироглар бөтенесе белән. Мондан мәчет акча эшләми. Әйе, шуңа күрә иншалла безнең инде әгәр дә 500 кеше җыйсак, безнең 75 мең була. Әгәр дә әзрәк булса, без инде аны хуҗа белән сөйләшеп, кирәк булса кире кайтарабыз. Әйткәнемчә, мәчетнең монда бизнес ясарга теләге юк. Кирәк икән башка көнгә куябыз. Шуңа күрә катнашыгыз. Аллаһ ризалыгы өчен беркем дә өендә 500 кешене җыя алмый, минемчә. Бер кешедә, бер кешегә, бер ураза тотучыга авыз ачтырсаң, 18-19 сәгать шушы ураза тоткан кеше күпме савап җыя, менә шуны утыртып ашаткан өчен аңа шуның хәтлек савап языла, иншалла. 500 бер көндә, менә гомерне ничек озынайтырга була. Син бер көн тотасың ураза, ә сиңа 500 көн ураза савабы языла. Менә шуңа күрә җәмәгать мәхрүм калмагыз, килегез, мөрәҗәгать итегез. Ә безнең өстебездә, менә монда хәзрәтләр, әйе, егетләребезнең өстендә, пешекчеләрнең без әманәтне кабул итеп, инде хуҗасына җиткерергә тиеш. Табынны әзерләп, иншалла. Һәм инде шулай ук анда менә бабайда кәгазь бар яшьләргә, безгә волонтерлар кирәк. Көн саен 12 кеше, 12 табынга 12 кеше кирәк була безгә. Ничә көн килә алалар? Чөнки кемдер акча белә, кемдер үзен тәкъдим итсен, бигрәк тә яшьләр, студентлар бардыр. Әйе, килегез, әнә анда бабай янында язылыгыз. Әйе, без сезгә телефоныгызны калдырыгыз, без сезгә шалтыратырбыз, иншалла. Һәм нәрсә эшләргә, иншалла, бөтен кешегә дә җитә, борчылмагыз. Җәннәт ишекләре ачылганчы әзерләнегез, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорагыз. Ва акимус салах.